Күпчелек кешеләр монда Бәрәңге районунан да түгәләр итеп әйтсәк, я Мазарбашыннан, я Куян авылында күпчелеге. Яни егезме Мазарбашыннан? Яни Мазарбашыннан. Егез Бәрәңгедән. Бәрәңгедән. Кайр вакытта ничек булар килеп җитешкән икән дип тәүлисең. Мырзалар авылы дип йөртәләр сезне, Димле авыл. Алай булса, уйлап багарга була дип. Төнлә 2 арба белән, 2 ат белән бабайның бар нәрсәсен алып монда килгәннәр инде. Спорт буенча Сайфуллин Ибрагим. Ул инде торговля буенча Рашат Равилович. И безнең шулай булып чыкты. Республиканский Сабантуйда безнең видео районда үтә. Урламыйчаны карап менә экономия итеп тотасың икән була. Хәерле көн. Узган тапшыруда сөйләшкәннәрне тиз генә искә төшереп узды. Хәзер Медведева бистәсенең авыл сыйфатларын барлауны дәвам итәбез. Монда килүебезнең төп максаты да шул иде бит. Бөтен яктан да күп катлы йортлар белән әйләндереп алынган шәһәр ишек алдында авылның тагын бер өлеше менә шушы бина булыр җәмәгать. Бу медицина үзәге һәм аның хуҗа бикәсе чыгышы белән Мазарбашыннан булган Гөлира ханым. Һәм әлеге медицина үзәге үзенә Бәрәңге районын Мазарбашы, Куян авыллары халкын гел тартып тора. Бу шулай ук бер төрле җыелу урыны. Әки монда инде сәламәтлек ягыннан җыелырга ашкыналар. Бик күп кешеләр, классташлар да минем бик күп монда берничә кеше дуслар, туганнар Медведева поселогында бик күп. Без һаманда аралашып торабыз, бер-беребезгә булышып торабыз. Читен шакларда исемлектә танышып, бер-беребезгә кунакка йөришеп торабыз. Минем 2 балам бар. Дамир исемле ул военный Хабаровскида, шот татарча сөйләшә. Баласы бар, аны да татарчага өйрәтә. Кызым Гүзәл Казанда, Хәләҗевтә дә татар егете ярты. Татарча беләләр, сөйләшәләр. Шунда хәзер тормыш итәләр. Яшкарала кебек зур шәһәрләргә терәлеп торган бистәләр, авыллар өчен төп проблема, әлбәттә, татар мөхитенә кытлык. Халыкны җыю үзәге булган Гайша мәчетендә дин сабагы алучы балаларны күрдек күрүен, ә менә татар телен өйрәнү мөмкинлеге бар микән дигән сорау борчыды. Шортлар безнең монда бит городта татар күләме центры бар безнең. Минем менә 2 кыз, олысы Амалия, кичкенәсе Сафина. Анда йөриләр. Шул татар үзәгенә инде, Яшкарала татар үзәге. Да, татар үзәгенә йөриләр. Аларны өйрәтәләр, анда татарча яшәргә, бөтен гореф-гадәтләрне өйрәтәләр. Безнең укытучылар бар. Башкалада урнашкан татар үзәгендә туган тел дәресләре генә түгел, вокал, музыка белән шөгыльләнү мөмкинлеге дә бар. Бу үзәктә тагын бер авыл, кече Нуслы күчтәнәче, борынгы гөслә дә саклана. Биредәге остаханәдә заман чалаштырып эшләнгән татар гөсләләре бөтен татар дөньясына тарала. Районыбыз менә үсеп килә. Мөселманнар да күбәеп килә. Без 72 меңнән артык, 72 меңгә якын, шуның 4 мең генә мөселманнар дип әйттем инде. Монда бар совет. Шул советка безнең керәләр җитәкчеләр. Без җыелабыз. Нинди ниләр бурычлар тора, шуларны карыйбыз да инде, бергә решать итәбез дә. Шуларны әкренләп эшли башлыйбыз инде. Алып барабыз. Менә хәзер урын җитми, без сезне белән аска төшкәч карарсыз, без проект ясадык хәзер. Яңа бина төзибез, Алла бирсә, менә кирпечләр китерделәр, пожертвованиялар белән инде кешеләр. Шул совет Советта халыкта бергә инде. Без аерып булмый аны теге. Менә без генә дип бөтенебез бергә. Бик күп татар егетләре бездә руководительләр булып эшләр. Менә шулай кайсы гына юнәлешне алма, бераз казынуга, анда һичшиксез авыл эзләре табыла. Медведева татарларының бер шура булып җыелып, киңәш табыш итүе дә Мазарбашының авыл җыенына ишарәләп тора бит. Халык бистәгә күченгән, әмма авылның иң күркәм гадәтләрен онытмаган. Бистәнең зираты шулай ук игътибарны җәлеп итә. Без инде халык саны арта дип сөйлибез икән. Аның бит инде яшәешен генә түгел,
Кешечә мотор итеп яшәгән кебек, мотор итеп соңгы юлга озата да белергә кирәк. Без һөнәр шундый, профессиябез шундый, зиратларга еш кына керәбез. Тарихи каберлекләрне күрергә, кабер ташларын, инде бу очракта тарихи һәйкәлләр дип әйтсәк тә була, күрер өчен, сезгә күрсәтер өчен керәбез һәм иң авыры, әлбәттә, беренчедән аларны эзләп табу, икенчедән алар янына башка каберләр аша, чардуганнар аша керүе, чөнки кем әйтмешли, берсе 2 метрлы, берсе метр ярымлы, төрлечә итеп эшләнгән. Һәм менә зиратларда шундый хәл булмасын өчен, биредә Бистә зиратында, аның инде яңа өлешендә, менә шушындый тәртип кертелгән. Чардуганнар бөтенесе дә бер төсле, алар стандарт, аларны бер кеше эшли, җитештерә. Монда уйларга кирәкми, ниндидер теге купшыланып эшләп, үзенә акча алып ята дип, гади чардуганнар. Алар биек тә түгел, алар артык зур да түгел, бөтенесе стандарт. Аннан соң игътибар итегез. Менә шулай итеп бер рәт белән тезеп барган вакытта, монда һәрберсенә аерым чардуган эшләү ихтыяҗы да булмый. Шулай килеп чыга. Чөнки күршедәге чардуганга өстәп тагын 2 якны гына куясы була. Мәсәлән, менә монда 2 ягын гына куярга кирәк. Булар инде аның булай да бар. Шулай итеп берсе-берсенә өстәп бара. Инде бер ягы аның уртак булып тора. Арзангарак та чыга. Бер төсле тәртипле булып та тора. Урынны да күп алмый. Монда инде дуга кылырга кирип йөрүчеләргә җайлырак та. Беренчедән, икенчедән шушындый тәртип булган вакытта һәм түгел аллеялар булган вакытта зиратны да моторлау кулайрак, чөнки менә шушындый киң өлешләренә аның инде брусчат көтүшәлгән, әле карасында күренми генә. Шулай итеп, тәртип, моторлык һәм ничектер инде күңелгә ятышлы бер төрле тынычлык, артык купшы булмаган, бөтен кеше бер тигез бит инде. Монда килеп җиткәч, аеруча. Нигә тигез булып авылларда гына яшәп калмаганнар соң дисәгез, адәм баласына үсеш һәм мөмкинлекләр дә кирәк бит. Медведева һәм Яшкар-Олада гына түгел, алар тирәсендәге авылларда да татар эшмәкәрләренең җитештерү базалары үсә. Кем белә, әгәр заманалар үзгәрмәгән булса, Мазарбашы һәм Арча районындагы Түбән Оры кебек татар капитализмы үзәкләре үзләре үк шәһәрләргә әйләнгән булырлар иде инде. Любой бизнесны башларга рәхәт түгелдер инде. Безгә булыштылар администрация ягыннан. Давид Габдуллович безгә монда 10 ел элек беренче җирне бирде, арендага, аннан без аны әкрен-әкрен сатып алдык. Икенче, өченче зданиялар китте, шулай итеп. Эшләй башлаган вакытта спрос та яхшы иде. Хәзер эшләгән продукция көннән-көнгә күбәя. Башлыйбыз фундаментны блоклардан, перемычка, лестничный марш, бөтен әйберләр. Подкреплять була инде бу. Нәрсә кирәк төзелеш өчен бетоннан, бетоннан. Кирпичтән башка бөтен әйбер үзе безнең эшләнә. Без аларны комплектовать итәбез. Медведева үзәгендә авыл яшәүче Бистә. Туры мәгънәдә әйтәм. Бистәнең зоопаркында экзотик хайваннарга караганда хуҗалык терлеге күбрәк. Бу да юкка түгел. Зоопаркка нигез салучы да гап-гади авыл егете була бит. Медведева Бистәсендә авыл изләре моның белән генә тәмамланмый билгеле. Без хәзер Габделхак Гыйбадуллин исемендәге мини зоопаркка кирип барабыз. Иң беренче чиратта менә бу күпер үзенә игътибарны җәлеп итә, җиде дага аркылы үтеп керәсемендә һәм кергәндә теләкләр керәләр. Бу күпер шулай ук менә шушында яшәүче, шушында эшләүче егетләрнең инициативасы, аларның идеясы һәм аларның тырышлыгы белән булдырылган. Шунысына игътибар итегез. Менә монда хәзер генә әле ул бик матур булып тора, ләкин заманында менә мондагы бу пожарный водоем дип әйтәм инде, аңлаешлы
булсын өчен. Ташландык хәлдәге чүп-чарга тулган, шуның шикелле менә бер төрле пешрак күл була инде. Һәм менә шуны тәртипкә китереп, монда ахыр чиктә шушы зоопаркны ачу дәрәҗәсенә үк барып җитәләр. Инде зоопаркның исеме Габделхак Гыйбадуллин исеме белән йөри дип әйттек бит инде. Ул шулай ук. Чыгышы белән авыл егете Маритөрек районы Кетне авылыннан чыганакларда Таткитня дип бирелә. Шуңа күрә аның шөгыльләнгән һәм кызыксынган хайваннары да безгә бик аңлаешлы һәм безгә бик якын хайваннар була. Аның турында бераз тәфсилләбрәк сөйләп узабыз. Габделхак Гыйбадуллин легендар Юрий Никулин циркы артисты. Ләкин шын авыл кешесе буларак циркка да сыер белән кирип китә бит ул. Сыер, кәҗә, сарык, ишәк кебек мал туарны өйрәтеп, шаккатыргыч номерлары белән ярты дөньяны гизгән шын халык артисты ул. Лаеклы ялга чыккач, нәкъ менә Медведевада хайваннар театры һәм зоопарк ача. Чөнки монда әле дә мал җанлы кешеләр яши. Одно направление – это конкур. Мы как бы вот продолжаем немножко, чтобы дети занимались. Вот. И второе направление – это скачки. Вот. Скачки тоже такое, это можно сказать, в традициях и татарского народа, и в традициях вообще народов Поволжья. То есть мы это направление тоже решили поддерживать. Основная порода вот именно в этой конюшне – чистокровные английские лошади скаковые. Вы случайно тоже не... Я из тех мест, тоже из Паранги, и тоже как бы получилось, что как раз вот эти традиции с детства как бы впитали, наверное, Сабантуй, там, я не знаю, с детства вот ходили. Ну и раньше ведь обрабатывали на лошадях, огород пахали, потому что городскому жителю, если бы он не будет в секте заниматься и не будет с лошадьми общаться, сложно вот прийти к этому делу. А когда уже вот это или с детства заложено, или надо как бы заниматься этим делом, тогда... Siz Бәрәңгенең үзеннән булып чыгасызбы? Да, сам Паранги. Ну, как бы рожден в деревне Манкинер рядышком, потом деревни, когда уже заканчивались, переехали в Паранги. Сез бистә, шәһәр дисез. Туган авылның көче, бердәмлеге таш пулатларда да сизелә. Шулай булмаса, республика сабан туйларында 2024 елда узачак федераль сабан туенда Медведевага ышанып тапшырмас иде халык һәм җитәкчелек. Татар халкы бүген дә дәүләт тоткасы булган бистә шәһәрләр күтәрерлек халык.